Күптән түгел менә узган җомга көнне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстанда ике дәүләт телендә мәҗбүри укытылачак, ике дәүләт телендә булачак, бер тигез дип игълан итте. Без бу игъланга теләктәшлек күрсәтеп, татар телен якларга чыктык. Безнеңчә бүген көндә бик күп проблемалар. Әгәр дә татар телен бүген көндә мәҗбүри укытмасак, татар теле тәмам кирәге чыкмаячак һәм дә ул бетәчәк. Шуннан куркып, без бүген татар телен яклап чыктык һәм дә Татарстанда татар теле дәүләт теле булсын, мәҗбүри укытылсын дип. Хәзерге вакытта Татарстанның дәүләт теле түгелме татар теле? Яисә мәктәпләрдә ул татар теле мәҗбүри рәвештә укытылмыймы? Әлеге вакытта Татарстанда татар теле формаль рәвештә дәүләт теле, мәҗбүри укытылса да, бүген көндә көннән-көн татар теле кими бара. Мәктәпләр язалар. Менә 2011-2012 елда Татарстанда 157 татар мәктәбе ябылды. Бу коточкыч. Шуңа бәйләнеп чыкты бүген. Әмма бу ситуация бик тиз үзгәрергә мөмкин. Татар телен дәүләт теле итеп, әмма мәҗбүри укытмасалар, татар теленең хәле бик каты аерыч булачак. Что мы в гостях только. Это же исконно татарские земли. Да? То есть русские здесь в гостях. Да? Я не комментирую свидание. Ничек дип әйтергез? Менә әле генә бер урыс хатыны килеп әйтте бит сезгә. Урыслар үз җирендә яшәмиләрме дип. Чынлап та алар үз җирләрендә яшәмиләрме сезнең уйча? Мин Россиягә барсам, мәсәлән, Мәскәүдән идә булсам, мин инде үзебезнең җирдә яшибез дип әйтә алмас идем. Мин Татарстан кешесе дигән, татар кешесе мин. Безнең чын үзебезнең туган җиребез ул Татарстан. Шушы җир. Шуның өчен ул безнең җиребез инде. Гайрат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә Татарстан җирендә яшәгән урыслар да татар телен өйрәнергә тиешме сезнеңчә? Һичшиксез, чөнки беренчедән бу безнең дәүләт теле. Дәүләт теле бу безнең конституция белән каралган. Икенчедән бу хөрмәт. Әгәр алар өйрәнергә теләмәсәләр, нәрсә дип әйтергез? Мин алыйм айса бездә урыс телен өйрәнмәгә әйтә алайса. Бездә урыс телен өйрәнмик, бездә теләмибез мәсәлән. Безгә татар теле җиткән дип әйтсәк, һәм бөтен кеше шулай дип әйтәчәк. Бу законда каралган һәм моны үтәргә тиеш һәрбер кеше. Ничек уйлыйсыз? Чыннан да бүгенге көндә татар теленә куркыныч янымы? Куркыныч җаны түгел, инде куркынычның инде упкының янына килеп терәлдек без хәзер. Чөнки дөньяда булмаган хәл, татар тарихында булмаган хәл. Татар университетларында, татар институтларында татар теле буенча хәзер кабул итүдә бетте. Татар факультетларыга монда татароведение факультеты ачабыз, институт ачабыз дип дигән вакытта гомумән бөтенләй бетерелде университетта. Ике университетка татар теле факультеты бар иде. Хәзер икесендә берләштергәннән соң бер факультетта хәтта юк. Инде менә соңгы шушы менә тәмам булган уку елында үткән уку елында 157 башлангыч татар мәктәбе ябылу ул дөньяда күренмәгән хәл. Моңа кем гаепле? Кем гаепле? Чөнки безнең үзебезнең сәясәтебез, сәясәтчеләребез, югарыда утырган түрәләребез гаепле. Халык шул кадәр куркытылган ки, хәзер үз теленнән үзе курка, үз теленнән укырга курка. Чөнки белә ул, әгәр дә үз телендә укыса, ул анда югары уку йортына кере алуы аның икеле. Нәрсә эшләргә кирәк татар телен саклау өчен? Шуны таләп итәргә кирәк безгә. Милли мәктәпләрне яңадан ачуны, милли мәктәп булмаса, милләт булмаячак. Менә әле күптән түгел Уэльс турында тапшырулар була, Каталония турында. Анда да шулай заманында оныта башлаганнар. Ләкин анда мәктәпләрне торгызгачтан югары уку белеме, вуз, университет оештырылгачтан халык үз телен яңадан өйрәнә башлаган. Бездә дә университет, татар милли университеты ачарга кирәк. Татар милли университеты ачылса, мәктәп үзеннән үзе мәктәптә уку башлаганчак, мәктәптә докторга кирәк. Балалар бакчасында укытырга кирәк. Шунсыз бернәрсә булмый.